Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Быелның соңгы чәршәмбе иртәсендә тапшыруыбызның иҗат төркеме Хәмина Излә Батырханова сезне кайнар сәламлибез. Көнегез уңышлы, матур итеп, яңа елга әзерлек мәшәкатьләре белән узып китсен. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле икән, шуларны бергәләп барлабызык. Бүген халыкара эпидемияләргә каршы туру көне. Коронавирус пандемиясы белән бәйле вакыйгалардан соң әлеге көннең актуальлеге тагын да артты. Һәр пандемия тулайым алганда дөнья икътисадында һәм айрым алганда һәр гаиләдә эшсез үтми. Шуңа да халыкка эпидемиягә каршы торуның әһәмияте турында тагын бер кат искәртелә. Бүген Россиядә коткаручылар көне билгеләп үтелә. МЧС хезмәткәрләре 2500 кешеләрнең гомерен коткарып калганнар. Меңләгәннәренә ярдәм күрсәтелгән. Бүген үзенчәлекле һәм тәмле бәйрәмнәрнең берсе – җиләк-җимеш бәлеше көне. Аны барлык илләрдә дә үз итәләр. Һәр хуҗабикәнең үз рецепты бар. Тәм-том яратучылар рәхәтләнеп җиләк-җимеш бәлеше белән сыйлана ала. Кадерле тамашачылар, бүген без студиябыз кунаклары белән Илһам чишмәсе дип исемләнгән җыр бәйгесе турында сөйләшербез. Татар милләтенең легендар җырчысы Илһам ага Шакировның иҗатын таныту, аның исемен мәңгеләштерү, бөек шәхесебезнең җыр сәнгатенә булган мөнәсәбәте нигезендә яшь буынны тәрбияләү максаты белән әлеге җыр бәйгесе төбәк-ара дәрәҗәдә уза. Аның төп оештыручылары Бөтендөнья татар конгрессы, Меги ачык иҗтимагый оешмасы, Сарман районы, Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы, Оста җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте, Җыен фонды, Илһам Шакиров исемендәге Сарман балалар сәнгать мәктәбе. Бу турыда тәфсилләбрәк без кунакларыбыз белән сөйләшербез. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хуш килдегез. Исәнмесез. Хәерле көн. Менә әле без тапшыру башланганчы да сөйләшеп утырган идек сезнең белән. Сарман ягы чынлап та ул җырлы, моңлы як. Безнең иҗат төркемендә менә бу җәйләрдә сездә кунак булып кайтты, Илар әфәнде. Бик шатланып кайтты, чынлап та талантларыгыз бик күп. Һәм инде, әлбәттә, һәм инде Илһам чишмәсе бәйгесенең дә нәкъ менә Сарман ягында үткәрелүе бер дә гаҗәп түгел, чөнки бу Илһам ага Шакировның туган ягы бит. Дөрес. Һәм инде менә бәйгенең әһәмияте дә чынлап та бик зур, ул Илһам ага Шакировның җырларын балалар арасында, яшьләр арасында таныту, русча әйтеп әйтсәк, популярлаштыру, һәм сез бу эштә бик зур эшләр башкарасыз. Тырышабыз, булдырган хәтле. Әйдәгез әле менә ныклабрак шушы бәйгенең әһәмияте турында сөйләшеп үтик әле. Бәйгенең әһәмияте беренчедән без Илһам абыйның мәңгеләштерү уе, аның җырларын мәңгеләштерү, шушы безнең балалар аркылы дип әйтик инде. Һәм иң зур әһәмият безнең моң белән татар телен саклап калу. Сез бик дөрес юлда. Менә узган елны үземә дә булырга туры килде. Гомумән, менә гала концерт вакытында да балалар әлбәттә катнаша, җырлар яңгырый. Әле бит әле менә сценарий авторына да зур рәхмәт әйтергә кирәк. Бу чиракта шулкадәр күп мәгълүмат алдык үзебез өчен Илһам ага Шакиров турында. Димәк, инде монда килгән кеше, әлеге бәйгедә катнашкан кеше Илһам ага турында бик күп мәгълүмат та алып кайтып китә. Һәм инде менә озакка сузмыйча бәйгедә катнашу шартлары белән дә танышып китик. Кемнәр катнаша ала, ничә яшьтән катнаша ала? Бәйгедә безнең катнашалар 6 яшьтәге балалардан башлап, 21 яше тулган яшүсмерләр. Безнең ул башта үтә инде Казан җирлегендә, менә Кадри апа конгресста оештырды безнең матур итеп ул бәйгенең беренче этабын, икенче этабы инде Сарманда финал өлеше була. Менә Айзада дөресен әйткәндә, менә безнең инде һәр милләтнең үзенең шәхесләре була. Һәр милләт таныла үзенең шәхесләре аша.
Шуңа күрә менә безнең Илһам абый үзе безнең бик шәхесебез. Ул бөтен татар дөньясы өчен дә кадерле, төрки дөньясы өчен дә кадерле. Чөнки безнең моңнарыбыз, телебез уртак. Һәм менә шушы нисбәттән, менә шушы җирлектә туып үскән, менә Гамировлар гаиләсе, Миләүшә һәм Илдарның гаиләсе менә бу эшкә бик теләп алындылар. Иң беренче алар аның бюстын куйдырдылар Сарман җирлегендә. Бу бит инде әле Илһам абыйның бер кая да бюсты юк, алар инде аны шул елны ул вафат елны аны куйдыру бәхетенә ирештеләр, чөнки аларның үз теләкләре белән куйдырылган эшләре бу. Аннан инде һәр бала белсен, үзебезнең татарыбыз арасында таралсын, аның җырлары онытылмасын дип бәйгесен башлап җибәрделәр. Беренче 2 елда, беренче һәм икенчесен алар инде Сарман җирлегендә үткәрделәр. Өченчесен инде аннан мөрәҗәгать иттеләр, киңрәк җәелдереп үткәреп булмас микән дип. Шуңа инде бөтен дөнья татар конгрессы да алынды бу эшкә. Хәзер инде аны оештыручылар булып бөтен дөнья татар конгрессы, Сарман муниципаль районы һәм МИГа оешмасы җитәкчесе менә Гамир әфәнде үзе безнең анда инде безнең Ак калфак оешмасы да кушыла һәм шул вакытта безнең оста оешмасы да кушыла. Бергәлектә һәм инде бөтен финанс ярдәмнәре безнең инде Гамировлар гаиләсе аша бара. Без аларга шул кадәр рәхмәтле, чөнки якташлары булган. Безнең милләте, безнең татары, милләтнең шәхесе булган кеше безне. Һәм инде ул безнең телебезне үстерү өчен дә, моңыбызны киңәйтү өчен дә, ягъни аның өйрәнү даирасын киңәйтү өчен. Мисал өчен менә бу ел безгә әйтәләр инде Омскида әзерләнеп ята, Магнитогорскида әзерләнеп яталар, Оренбург, Башкортстан. Менә алар әйтәләр инде, безнең балалар бик татарча белмиләр ди. Ләкин балаларга Илһам абыйның, әле Илһам абый инде бүген нинди бәһәдә торырлык җырлар җырлаган бит ул. Менә шушы җырларны, 2 җырны бала өйрәнә икән, ул моны да үзенең калбенә салып куя. Татар сүзләрендә үзенең калбенә, аның матурлыгын да салып куя. Ул җиңәме, ул Сарманы өлешенә барып җитәме, эш бит анда түгел, хикмәт анда түгел. Ул бала катнашып, 2 үзебезнең татар телендә булган моңлы сандугачыбызның җырларын өйрәнеп, җырларга өйрәнә. Менә бит хикмәт нәрсәдә. Әйтер сүзләр әле әйтелмәгән, җырланмаган әле безнең җыр. Иң матур җырларны сайлап кына, яшь дөньяда сайрап кына. Кояш, кояш мәңге балкый, мәгән ут сибә. Ак калфакның тозылган чагы, арылганда вәгъдә бирсәңме, бабат кайтуыңны күтәрсәң. Kozak kızıda, ak yüreğim tuzada, başım güzelim, üskölüde uzakım. Edrendin gez güzel dingiz, soy güzel dingiz. Aldığını kız gününde, masu kingelegende, utartık biz yap-yaş imenle. Былтыр безнең 156 бала катнашкан иде. Аның инде соңгы турга кадәр 19-ы үтте. 19 баланы біз жиып алып бардық Сарманға. Сарман жерлегендә аның йомгаклауы булды. Ул безнең шит өлкәләрдән, Татарстаннан булса күбесе, шит өлкәләрдән Оренбургдан булды, Башкортстаннан булды безнең балаларыбыз үткәннәре турында сүз бара. Катнашучылар безнең Мәскәүдән дә катнаштылар, Марилдан да катнаштылар узган елда. Менә шуңа күрә быел да инде без менә көтәбез балаларны. Катнаштырасыбыз килә һәрбер җирлектән дә. Шуңа күрә бик сагынып көтеп торабыз без аларны.
Һәм инде беренче туры безнең 15 январда Конгресста, Бөтен дөнья татар конгрессында йомгаклана. Һәм ул йомгаклау вакытында менә без инде һәр баланың җибәрелгән видеосын карап чыгабыз. Аның анкетасын, видеосын тыңлыйбыз. Монда бит жюрида бик кызыклы. Жюри ул менә кемнәр була? Әйе, Жюрида үзебезнең Сарман кешеләре була. Сарманнан чыккан безнең бик билгеле артистларыбыз, хөрмәтле кешеләребез, Зөһрә апа Сахабиева, Зөһрә апа Шарифуллина, Азат Алина Каримовлар була инде, Насибуллин Рөстәм, Кадри апа инде безнең, Алмаз Нургалиев, Миләүшә дә безнең. Миләүшә була инде минем тормыш иптәше. Безнең жюри 8 кешедән тора. Безнең ярыш үтә монда шулык жюрида, Сарманда да шулык жюри составында. Безнең бөтен әйбер ачык. Без бик каты үзебез арасында көрәшләр алып барабыз анда кем голосование юлы белән беренче, икенче, өченче урыннан шулай итеп бирәбез. Vay balım, o gideline kamışım, don aldından şut gile, sandık ağaçlar tavışım. Yıldızlar söndü, tün uzgan indi, bir yıldız kaldı. Uşulpan idi, uşulpan idi. Soğuk yaş, soğumaydı insan dediler. Gelir, gelir canım, yolunla gitsin. Hey neden dostlar jarılık birge, yine matır jarılarını sayılap kına, yine matır jarılarını sayılap kına, yaşık bu dünyada sayırap kına. Elde jarlık ele berge, kulgan mınga tulgan tulgan, hemen kişi jirde jirde, elik bala bulgan bulgan. Демәк, 15 гыйнвар менә бу датага кадәр дип әйтик инде. Әйе. Безнең барлык теләгән катнашучыларыбыз үзләренең җырларын видео форматында яздырып җибәргә тиешләр. Адресын сез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, экранда күрәсез. Димәк, тәвәккәлегез, тизрәк җибәрегез. Менә, әйе, сез инде аңлатып киттегез, узган елгы бәйгеләр турында да сөйләп киттегез, Кадрия ханым. Менә без бит гадәттә бер чара узгачтын үзебезгә нер максатлар куябыз, әйеме? Менә монысын бераз шулайрак үзгәртергә кирәк икән дип. Менә үзегез өчен шундый тамгалап куйдыгызмы? Менә нинди үзгәрешләр кертергә иде дип. Без инде күбрәк үзгәрешләр кертәсебез килә, безнең регионнарны күбрәк катнаштырасыбыз килә, җәлеп итәсебез килә. Аннан соң инде безнең менә бүләкләнүләрдә бик без рәхмәтле инде менә Гамировларның гаиләсенә. Чөнки алар акчалата, бала үзе нәрсә теләгән шуны алу мөмкинлеге калдыралар. Алар бүләкне безнең тапшыралар акчалата. Һәм начар сумма түгел. Бала өчен бик зур суммалар тапшырылганда безнең һәм гран-прига да менә узган ел инде безнең гран-при булырлык җырлаучы бала бар иде. Ләкин җыр сайлаган вакытта бераз гына безнең кимчелеге булды. Шуның күрә безнең беренче урын белән канәгатьләндек. Гран-при иясенә һәм инде билгеле безнең менә шушы балаларыбызга, кызларга, егетләргә, чөнки бит инде алар кичкенәдән башлана 6 яшьтән 9 яшькә безнең, 10 яшьтән 12 яшькә, 12 яшьтән 15 яшькә, 15 яшьтән 21 яшькә. Менә шушындай яшь үзенчәлеге буенча бара бу. Монда
Монда инде күллиятләрдә укыган безнең егетләребез, кызларыбыз рәхәтләнеп катнашалар. Балалар бакчасында йөргәннәр катнашалар. Менә балалар бакчасыннан алып, мәктәптә инде сәнгать хәзер бит инде мәктәпләре бар, бик күп алар. Һәр бер бала катнашып карыйлар бу бәйгедә. Менә шуңа күрә онытмасыннар, кабатлап әйтәм, Илһам абый репертуарыннан. Аның берсе халык җыры булырга тиеш, икенчесе авторлар җыры булырга тиеш. Аның инде сүзләре дә авторы булырга тиеш, көйнең авторы да булырга тиеш, һәм Илһам абыйның башкаруы да, аның башкаруында булырга тиеш, чагылыш булырга тиеш инде. Һәм инде тагын бер тапкыр искәртеп әйтәбез, яшькә туры килерлек җыр булырга тиеш, улаймы? Яшькә үзенчәлегенә туры килерлек җырлар, алар инде укытучылар белән сайылар, аны балалар сайлый белә дип уйлыйбыз. Чөнки былтыр бик яшь үзенчәлегенә туры китереп сайланган иде җырлар. Бик матур кабул ителде менә былтыргылары. Без инде көнне буена икенче тур үткәндә Бөтен дөнья татар конгрессының бинасында, залында һәр баланы, менә Илдар әйтте бит, анда көрәшеп талабыз дип. Һәр бер кешенең фикере бит инде. Шуны бергә кушабыз, аннан соң кушканнан соң да фикерләшәбез. Монда бит инде саллы шәхес үзләре гомер буе җырлаган ике Зөһрә, алар гына да ни тора, былай гына әйткәндә. Яшьләр, Алиналар, менә Насибуллин, аның да бик кызыклы әнисе безнең Сарман ягыны икән. Без Нурлат егетегенә дип әйтәдек. Ул әле Сарманныкка да булып чыкты. Үзе теләге белән аның да мин дә катнашам, мин дә барам, мин дә бу үзебезнең Сарман ягына, әним ягына менә шушы итеп күрәсем килә, кайтасым килә, барласым килә дигән фикерен җиткерде. Үзләре теләп, менә жюри әгъзалары да безнең үзләре теләп. Шул ягы белән дә безнең менә бу бәйге Илһам абыйның менә Илһам чишмәсе, аларның исем куюлары үзләренең, аларның үзләренең менә идеясы белән башланып киткән әйбер бу. Менә шушындый гаиләләр күбрәк булсын идем, чөнки бездә байлар, акчалылар бик күп. Ак байлар була белсәк иде. Түгел кара байлар булып калырга тарихта. Ак байлар алар ниндидер ярдәм итә. Аларның ярдәме буның беләгенә битми сүздә юк. Ләкин менә без бүген инде шушысы турында сөйләргә килдек, шушысы турында халыкка җиткергә һәм бер гаилә тырыша икән, башка гаиләләр җыр белән тырышып катнашсыннар иде. Менә безнең теләк нәрсәдә. Телебез дә ул вакытта бетми, моңыбыз да бетми, һәм милләтебез дә бетмәячәк. Нинди матур сүзләр, матур теләкләр. Амин, шулай булсын, Кадрия ханым. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм инде әлбәттә тагын бер тапкыр әйтәбез, барлык балаларны, барлык катнашучыларны көтеп калабыз Илһам чишмәсе бәйгесендә. Үткәннәрнең һәр кадерле мизгеле фотосурәтләрдә, ә иң мөһиме күңел түрендә саклана. Бигрәк тә балачак истәлекләре. Яңа ел бәйрәмендә һәр кыз бала иң матур кар бөртеге булырга тели. Ак күлмәк яңа елның ак бәхетләр алып киләсенә ышаныч ул. Шуңа да сабый чактан калган гадәт буенча мин һәр яңа елны ак күлмәк киеп каршылыйм. Аклык, сафлык булганда иң изге теләкләр кабул була. Чынга ашмас кебек тыелган хыяллар да чынга аша. Бүгенге шулар иде, көнегез уңышлы, матур узсын дигән теләктә без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.